Тапшыруны дәвам итеп, экраннар алдына Кабат зур Чиркли авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Ягудина Флора Сәбит кызын чакырып алабыз. 2 май көнне ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылаган булган. Соң булса да уң булсын дип, күптән килгән котлау хатын укып китергә булдык. Аны безгә Кузнецк шәһәреннән кызы Мәрьям, кияве Ринат, оныклары Илнур һәм Амир, Тольятти шәһәреннән улы Рәшид, килене Гөлнара, оныгы Расул, кода-кодагылары, апалары, энесе һәм барча туганнары да язганнар. Әниебез мәктәпне тәмамлап, Сызрань шәһәренең педагогия училищесында белем ала. Гомерлек хыялы, укытучы булуны ул чынга ашырып, кулына дипломын алгач, Самара шәһәрендә югары белемле булырга да өлгерә. Бар гомерен укытучылыкка багышлап, балалар яраткан йөрәге аның үз һөнәрендә олы дәрәҗәле белгештә итте. Яраткан аникаебыз, сизәсеңме, күпме гомереңнең еллары узган. Хәтерлисеңдер безнең яңа гына туган мизгелләрне. Беренче адымнар ясап, беренче сүзләр җыештырганны. Барысында син нык хәтерлисең. Гүзәл балачагыбызның тылсымлы әкияте бик иртә өзелде безнең. Син парыңны, без исә газиз әтиебезне бик иртә югалттык. Сиңа бары 27 яшь иде. Шул минуттан син авырлыкта, кайгыда көйсәң, янсаң да, эшеңдә дөрләп ут торса да Аллага шөкер сынмадың. Хәзер генә аңлыйбыз. Вакытында син таләпчән, кырыс идең. Монысын әтикаебыз өчен эшләгәнсеңдер. Кирәк чакта күңелебезне юата алырлык, шатлыгыбызны уртаклаша алырлык, йөрәгебезне тынычландыра алырлык сөекле фәрештәбез, әниебез дә булдың. Синең артта бик күп йокысыз төннәр, кайгы сагышта үткән көннәр. Без үзебез дә олыгайдык инде хәзер, хәтта гаиләләр корып та өлгердек. Тик синең өчен вакыт һаман туктаган сыман. Син әйтерсең һаман нидер көтәсең. Бар канатыңа тугрылыклы булып, бар гомереңне бары безгә багышладың. Рәхмәт җаныкаебыз барысы өчен. Сүзләребез дә эзләп табырга бик авыр. Рөхсәт ит сине котларга туган көнең белән. Яшә әле сөеклебез. Син исән булсаң, без мәңге бәхетле булырбыз. Әнкәем, ак күңелле фәрештәбез, пак күңелле кешебез. Синең хәер-фатихаңнан башлана һәр эшебез. Бәхетле бул йөрәк маем, зинһар бүтән елама. Балаларым читтә диеп бер үк ялгыш уйлама. Без еш кына кунакларга кайтып китеп йөрербез. Кирәк булса синең өчен җаныбызны бирербез. Синдә әниләр бар микән? Икеләнә күңелләр. Синең төсле әниләргә бар рәхмәтләр бирерләр. Шатлыкларың артып торсын. Безнең белән гел бергә яшиек шәбәрәкәттә терәк булып гомергә. Хөрмәтле Флора Сәбитовна, үткән юбилеегыз мубарәк булсын. Якыннарыгызның җылы теләкләренә кушылып, матур җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Шатлык вәкенеңне әнигәм ничек бирим кайтарып, күңелең рәнҗетми нинди
Рәхмәт син булгач бик рәхәт ызын булсын иде гомерең Газаплар белмәсен, кайгылар күрмәсен Саф чишмәдәй изге күңелең Кочагыма алып, чын-чынлап яратып Әнием кадерлем диемен Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен Синең алда башым иемен Кочагыма алып, чын-чынлап яратып Әнием кадерлем диемен Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен Синең алда башым иемен Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен Синең алда башым иемен Синең алда башым